Hayırlı tavluk vakitlari hürmetli bizning Azatlık Radyosu'nun videolarını karavuşlar hem Azatlık Radyosu'nun saytını karavuşlar. Bugün biz engeme kurabız bilgili jirşi Tataristan'ın atqazangan artisti Rüstem Asayev bilen. Rüstem efendi, Rüstem diye aytam endi, sizning ruxsat bilen sizning bilen turli şaralarda uchrashishga to'g'ri keladi. Xayriya şaralarında da birgalab uyushtirgan vaqtlar bo'ldi. Buna birinchi so'rov mana shu xayriya degandan so'ng shunday ko'ngilni elektirib oldi. Yish qatnashasizmi xayriya sharalarında ham ul jirshi uchun narsa beradi. Bir qaraganda endi boshqa jirlaw, lekin mana so'zi u elektirib ola ko'ngilni, shulay bet. Mana men hali so'rov bera boshladim, shunday shul so'rovni birga degan tilak tudim endi. Albatta shulay. Bul agarda mumkinchilik bor ekan, biz bit endi yo'lda qoidada bo'lsa, bular shunga ko'ra ko'p chiroqda turib kelmay, ul endi men ideya atib, men boshqa borib jirlamayman degan so'z tugul. Mana shu sababligini qoidada bo'lsa, ishda bo'lgan chaqlardagina bo'la olmayman. Agarda turib kelganda men shundan da chin ko'ngildan ul bizning barıp şuluk halkımızga bizim jırlarımızı bölüge gitti, ul rahat nerse. Bizim jırlardan tış kimgedir faydası bit baranın, muhtaç kişilerine nindi de bulsa, az gına bulsa da yerden bulsa indi bir nindi okşağa salatırgan bir tugulinde. Şunu da nesi o Rüstem? Jırlar pürsat miminde ana. Tapmakka salıp jırlangan jırlar indi. Ul kimdir ana aytdi da kimdir anlay, kimdir anlamay bulay o'tkazib jibara. Aning ma'nosi Şol jir. Chunki yana tagi yesh kullana boshlalar o so'zni. Ul ta'sir etmiki bak. O so'zni yesh kullanmalar. Ul ish notada ko'p jirchilar ko'paydi. Mana shulardan ul. Boshqa jirchisi tatar jirchisi boshqacha jirlay olmaydi. Xalq jirlarim. Xalq jirlarindir belki. O'ris tilli yoshlar tatar xalq jirlarini jirlay oladimi? Tatar jirlarini. Jirlay ola, nota bilan. No ko'ngil bilan yo'qdir. Ko'ngil bilan bo'lmas. Nota jirlaw, notani jirlarga kerak. Notagina to'g'ri, qora nota to'g'ri, ko'ngil o'sha o'tkazga kerak. Shulay tatar kishisi o'ris everlarini shu qadar jirga yetkazib. No, baribir men bir narsa bilangina bir vaqtda da kelishmayman. Aytalar betini meni mung u Tatardagina var, Boshqirdagina var deylarmi? Yo'q, butun xalqda var mung. Mung degan so'zning tarjimasigina yo'q. Har millatda o'zining mungi bor. O'risda mungsiz mana xalq jirlarini ko'rasiz. Tichotrika bo'lgan ijra zikina. Mung yo'qmanda? Shu nindi mung bor andaymi? Shunga ko'ra tarjimasigina yo'q. Mana buning bilan men sporga kelirga Her icadın o'z maqsadi bo'ladi. Yozuvchilar zamanında mesela sır zamanında sırni maqtab yozganlaridan da jirchilar da shu vaqtda shunday ideologiya bilan yashaganlardi. Bugun jirchilar professional jirchilar nindi ideologiya bilan yashaydi. Umuman ideologiya bormi jirchilar uchun? Men nisha o'ylayman. Mening global so'rov, lekin shunday da qiziq. O'xshashlardir. Populyarniy bo'lsa kerak, yulduz bo'lasalar kerak barsiningda. Bir jirni studiyada birer oy yozdıralar da notasını yalgab emi motor ittirip şunda qisqa etek kiyerler da yaysanda motor kostyumlar emi шығып bir jirlar da ularni xalq endi shu xalqqa ta'min ettirib xalq ko'p ayberni qabul etadilar. Nashasida, nasharında, yaxshisida. Men hozir xalqqa beya bersam hozir durust bo'lmas, ammo lekin u shulay. Zotlılık, zavqlılık ortqa planga qolib keladi. Bizning qozonimiz eskitmali motor. Tataristandan olgandaymi? Bütün ayberlar bor. Men tilar edim bir muzikalniy teatr. O'zi bizning asarlar qo'yib aytdi, shuluq boshmag'im, shuluq operettalar, tatar asarlari, tatar operalar. Yo'qmali bizda yo'q. Mana shu bir muzikal teatr kerak. Yani birgina bir teatr yuqori san'at opera jirlarini jirlay turgan albatta bir teatr kerak. Albatta. Operada bo'lsin, unda nasionalniy operada bo'lsin, mana yoshlaribizga o'rin yo'q. Ular vynujden o'qib chiqqach turli tubaklarga toralarga. Mana tatar yigitlarimiz, qizlarimiz yo'q degan so'zlarni boralar, barisa bik ko'plaralar. Mana eram bo'lib qo'ydir ketalar. Ular o'zimizning Qozonda
хезмәт итәрләр иде. Үзләренең иҗатларын күрсәтерләр иде. Менә шуңа күрә бер матур музыкаль театр булса, мин бик шат булыр идем. Әйтәләр, операда җырлар өчен тавыш кирәк, белем кирәк, сүздә юк. Кыяфәт тә кирәк, буйда кирәк, бөтенләй бер кирәк. Ну, анда режиссер бар, анда дирижер бар, анда язылган ноталар бар, анда бар синнән олырак җырчылар, белгечләр, белмәгәнеңне өйрәтеп җибәрергә мөмкиннәр. Ә җырга килгәндә бер җырны чыгып җырларга бер спектакль үзе. Әгәр дә җиренә җиткереп профессионал яктан эшләргә уйласаң, җиңеләй бер түгел. Чыгып 3 минутлык җырда син халыкны убеждать должен. Ышандырырга үзенең талантын. Ул бит һәр җыр бит үзе бер кичкенә бер спектакль. Шуңа күрә эстрада ул үзе теге операдан да җиңеләй бер түгел. Тәрҗемәсе булмаса да музыка аша аңлап була. Әгәр дә интонация дөрес булса, менә шуңа күрә чит илдә татарлар алар русча белми бит. Алар белә татарча, яисә инглизчәме, анда финчәме, итальянчамы, менә шул ягы бар. Шуңа күрә чит илдәге татарлар алар үзләрен, менә мин шаккатам, татарча шундый матур, бездән дә яхшырак әдәби телдә сөйләшәләр. Менә аларга бит буыннан буынга килгән, алар бит инде революция чырларында чыгып киткән кешеләр, әйме? И анда бит теге мондай гына кешеләр түгел, анда хәлле, зыялы, акыллы кешеләр киткән. Шуңа күрә менә алар акылсыз булса, мескен булсалар, анда барып та җитә алмас иде, әйме? Һәм анда баргач инде үзләренең балаларына бит үз телләрен биргәннәр. Менә нинди бөек, мин аларга һәммәсенә олы рәхмәтлемен. Безне бәлки тыңларлар, күрерләр. Һәммәсенә менә мине кем белә, мин аларга һәммәсенә дә алар өчен, җыр алар өчен бөек әйбер дисең, чөнки без монда Казанда торып, җырны, эстраданы, операны бәлки әле әзрәк аңлыйбыздыр, ләкин эстрада концертларына шул кадәр күнектек, ул гадәти бер әйбер кебек инде. Ул нинди үзгәреш кертсен инде тормышка? Ул нәрсә бирсен инде дигән сораулар туа башлай. Кемгә кирәк инде ул дип, акча гына эшлиләр дигән. Шулай. Чит ил татарлары, чит ил төбәктә яшәгән, алар чыннан да сагынып, менә аларга да шушы әти-әнисенең сагышлары да күчә бит. Сагынулар да менә теге буыннан буынга күчкән бит. Менә бу нәрсә дип әйтергә инде моны? Бу безнең халкыбызның, татар халкының теге тирән тарихлы, чиста, үзенең туган ягына барыбер үзенең теленә хөрмәт белән караган дигән сүз. Эстрада менә бу синең иҗат юлыңны ничек күз алдына китерәсең син? Менә нәрсә күрергә теләр идең? Менә бигрәк тә телевидениедә. Чөнки телевидениедан без күбрәк хәзер күрәбез, нәрсәдер кабул итәбез, тыңлыйбыз. Сорау бик ничек дип әйтим икән, үзәккә үткән дип әйтим икән инде. Күп уйландыра торган. Никсен ул бер генә төрле әпәт шул 3 ноталы җырлар белән генә кешеләрне көндә теге тамчы тамып теге нитә бит бузында тишә, анысы сүздә юк. Ну бит затлы җырларны да бит күрсәтергә, тыңлатырга кирәк. Үзебезнең бөек сәйдәшләребез, яхиннарлар, нишләп алар ишетелми соң? Классика ул безнең Йөзек кашы. Сәйдәшевлар килеп төшкәч тә бит теге Сәйдәшев уни вокзалда. Менә шунардан башланып Асаевлар белән бетереп. Мин дә 100 җырчы арасында мин дә бер җырчы булсам яннарында, мин канагат шуңа. Кино, мультфильм, Аллаһка шөкер, мультфильмнар килеп чыга башлады. Әйбәт күренеш. Менә шуңа күрә эстрада белән генә, однообразие белән генә булмасын иде. Телевидениедә күрәсе килә бөтен киң диапазонны. Татар халкының ул бит инде дип кенә бию түгел. Бөтенесе бар. Төрләндерсә без байбыз гына. Монардан начар булмый.